Біз өзіміз коронавирусын іліктіргенні білмейді қала алабыз. Сынғы мәғлүмәтлер шуыны көрсетті. Бірінші симптомлар көріне башлағанши 5 күн, хәтті көбіректі уақыт ұзарға мүмкін. Шул уақыт ішінде біз вирусны кімгәдір инде йықтырған да бола алабыз. Транспортта, қунақта, ұшырашуларда. Коронавирус ғадәти гриппқа қарағанда кішіге тезірек йыға. Вирусны йықтырған һәр кеше инфекцияның яңа шылбырын башлатып җибәрә ала. Ул тез таралучан, һәм аны туктату бик авыр. Бу очракта хастаханәләрдә урын калмаячак. Кислород бирү, үпкә җилләтү җиһазлары, табиплар, шәфкать туташлары җитәрлек булмаячак. Шуның аркасында дәваларга мөмкин булган кешеләрне дә дәвалап булмаячак, һәм алар үлем алдында калачак. Өйдә калган очракта вирусны эләктерү, яваны башкаларга да йоктыру мөмкинлеге күпкә кими. Бу инфекциянең таралу тизлеген кимитәчәк, дәвалау мөмкинлекләре артачак, һәм табиплар каты авырганнарны дәвалый алачак. Бу ни өчен әһәмиятле? 80% бу шир җиңел яисә бөтенләй симптомсыз уза. Шуңа күрә без, үзебездә сизмичә, вирусны башкаларга йоктыра алабыз. Айрыша зур куркыныч 50 яшьтан узган кешеләргә яны. Аларның COVID-19-дан үлү ихтималы зуррак. Әмма коронавирус олы яшьтәгеләргә генә йога дип уйлау дөрес түгел. Almost 20% of their deaths have occurred in people under 60. This isn't just a disease of the elderly. Риск төркеменә шулай ук хроник чирләр, йөрәк тамыр авырулары, үпкә чирләре, шикәр чире, иммунитет проблемалары булган кешеләр дә керә. Үзегездә бу чирнең симптомнары сизелә башласа, бер үк өйдән чыга күрмәгез. Бу очракта беренче эш үзегезнең табиб белән сөйләшү һәм аңардан киңәш алу. Димәк, сулышыгыз кысылса, кыры ютәл башланса, температура 38-дән күтәрелсә, тәнегез сызлый башласа, телефон аша табибка мөрәҗәгать итегез.